Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Ульбекова Наилә Зиннәтовна каршылый. Әлеге 50 яшьлек матур туган көне белән чын күңелдән аны туганнары Мутассим, Сания, Назирә, Назим, Алиса, Ренат, Лилия, Талиб, Мәрьям барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Неверкино районы Индырка авылында ярты гасыр элек якты дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы булып үсеп җитеп, мәктәпне тәмамлый. Гомер юллары аны күрше зур Чиркли авылына алып килә. Моңлы җыр сыман сузылган күркәм гомер елларын ул булдыклы һәм яратылган тормыш иптәше, Газиз әнкәй һәм бик хөрмәт ителгән туган буларак та узып килә. Юбиляршыбыз турында сөйләгәндә бары җылы сүзләр белән генә телгә алыр идек. Уңган куллы хуҗабикә бик тырыш хатын ул. Ашык йөзе, җылы күңеле белән барчабызга да карап, үзләрендә сый тулы табыннары артында кунаклар каршыларга яраталар. Ике батыр улларын тәрбияләгән хатын-кыз буларак, ул бик төпле акыллы, олы тәҗрибәле дә әле өстәвенә. Аның белән сөйләшер өчен сүзләр дә табыла. Үз вакытын кирәккәндә кызганмыйча сине тыңлый да, аңлый да ала ул. 50 яшьлек алтын юбилее белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның игелеген күреп озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Аккан сулар кебек еллар үтә. Һич туктатып булмый елларны. Бераз гына туктатасы иде, йөгәндисе иде шуларны. Һәр ел сайын туган көннәр уза, табыннарда күңел киңлеге. 50 яшьлек гомер мәни, яшә иде тагын 50-не. Хөрмәтле Наилә Зиннәтовна, матур юбилеегез мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнар җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Тагын бер елым үтте дип, ашыкма уфтанырга, мизгелләрнең кадерен белеп, кирәк яшәп калырга. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Бик бәхетле,